Не думаю то, что на продаже автомобилей я смогу потерять деньги. Иван бездан езим курсиятма у нас рада. Ул мошенниклар кулна леге билдирулер сайташа машинасын саткан болашунан узак вакыт өтмей. Автомобилин алган киши шалтыратта ул машинагызның двигателі начар ишлеп акча сорай. Якобы дядя уже оказывал более весомое давление, уже начал грубить. Ул 3000 сум акчасын күчергеч кенә ялганчылар кармагына эләккәнен аңлый. Анда мошенниклерне Казанда даими рәвештә тоткарлыйлар. Берничә көнлек хокук сакчылары Нижневартовскидан килгән 2 егетнең изенә төшә. Алар 31 кешене алдаган була, банк карталары аша 5 миллион сум акча үзләштергәннәр. Полицияге алар турында бер ханым хәбәр итә. Аңа оныгыз юл һәлакәтенә эләкте. Мәсәлән, хәлитү өчен 170 мең сум акча кирәк дип шалтыраткан булалар. Испугавшись за жизнь близкого человека. Үзенең якын кешесе өчен борчылып ул бөтен акчасын күчерә. Шуннан соң гына оныгына шалтырата. Һәм ул исән-сау икәнен ачыклый. Әмма соң була. Соңгы 2 айда мошенниклар 1000-дан артык кешене алдаган 900 банк картасынан акча югала. Ичке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре кыңгыр эшләрен якынча 1 атна эчендә ачыклый. У нас в последнее время участилось преступление. Соңгы вакытта банкның куркынычсызлык хезмәте белән бәйле җинаятьләр артты. Мошенниклар үзләренең алдау алымнарын еш алыштыра. Кешеләрне ялгышырга мәҗбүр итеп, депозит счетлар ачуны сорыйлар. Шуңа иң гади кагыйдаларны үтәргә кирәк. Шит кешегә банк картасының икенче ягындагы 3 санның пин-кодны һәм банктан килгән СМС-ларны бер вакытта да хәбәр итәргә ярамый. Әгәр дә күңелегездә ниндидер шик бар икән, картадан акчалар югалса, шунда ук банкка шалтыратып аны яптыруны сорагыз. Шулай ук тиз арада башкарылган операцияләр белән килешмәүегезне күрсәтеп, хукук саклау органнарына гариза язарга кирәк. Иң мөһиме бөтенесен вакытында башкару. Әгәр дә банк картасыннан акчаларыгыз сезнең гаеп белән югалмаган икән, аны тулысынча кайтарырга тиешләр. Инде иң кирәкле мәгълүматларны интернет каракларга үзегез җиткергәнсез икән, суммалар турында инде онытырга кирәк. Руслан Зудинов, Ильшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ-ру сайтында карап була.